Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәркемне ихлас күңелдән котлап китәбез. Саулык, сәламәтлек белән имин көннәрдә яшәргә язсын үзегезгә. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хат белән танышабыз. Безгә бу хатны Байлар Сабасыннан Ди Мөхәммәтовлар гаиләсе яза. Сезнең дулкыннар аша кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез Диләфрүзне юбилее белән котларга телибез. Аңа 22 февральдә 65 яшь тулды. Әни 1958 елның 22 февралендә Саба районы Туктар авылында Зәкәрия һәм Дөрлеҗихан Ганиевларның икенче балалары булып дөньяга килә. Башлангыч белемне туган авылы Туктарда ала. Аннары Мәртин 8 еллык мәктәбендә укуын дәвам итә һәм 9-10 сыйныфны Саба урта мәктәбендә тәмамлый. Укуын тәмамлауга ул Туктар кирпеч заводында эшли башлый. Ә кыш көннәрендә заводта эш тукталгач, төрле кибетләрдә хезмәт куя. Һәм бу искиткеч төгәллек, пөхтәлек сорый торган хисап эше аның гомерлек хезмәтенә әйләнә. Әниебез гомеренең 27 елын ул шыр өчен бик данлыклы машина технологиясе станциясенә багышлый. Ул анда склад мөдире булып хезмәт куя. Әнине пөхтәлеге, хезмәтенә һәрчак җаваплы каравы, төгәллеге, ачык йөзе, ярдәмчеллеге өчен хезмәттәшләре бик хөрмәт итәләр. Алар әле хәзер дә аралашып яшиләр. Әниебез искиткеч олы йөрәкле, ярдәмчел кеше. Ул авыр чакта иң беренче булып ярдәм кулын суза. Акыллы киңәшен бирә. Әнисен Дөрлеҗихан әбине дә зурлап тәрбияләде. Хөрмәтләп соңгы юлга озатты. Әниебез туганнары өчен дә ныклы терәк, киңәшче, туганлык җепләрен саклаучы. Аның йорты җылы учак кебек, һәрчак үзенә тартып тора. Без дә туганнары, күршеләре, дуслары да әниебезгә бик еш киләбез. Ул һәр кешене ачык йөзе белән каршы ала, кайнар чәй, тәмле ашлары белән сыйлый. Бүгенге көндә әниебез инде лаеклы ялда. Кызганыч, әтиебез Фәнис кенә безнең арабызда юк. Аның вафатына быел 4 ел була. Без әтиебезне һәрчак сагынып искә алабыз. Ул безнең йөрәк түрендә яши. Кадерле кешебез, әниебез, шундый зур һәм якты бәйрәмен көнендә без сине чын күңелебездән котлыйбыз. Сиңа булган иң зур теләгебез алдагы гомер елларыңны иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның игътибарын, ихтирамын тоеп, хәерле, тыныч картлыкта гомер итәргә насыйп булсын. Без олы йөрәкле, зирәк әниебез, кайгыртучан әбиебез булган өчен бик бәхетле. Бу бәхет безне Аллаһы Тәгаләгә мең рәхмәтле итә. Әле бик озак еллар шулай бер-беребез өчен кирәк, терәк булып яшәргә насыйп булса иде. Син безгә бик кирәк, әни. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Котлы булсын, әни, юбилеең. Шатлык белән үтсен һәр көнең. Корышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Иң изге теләкләр белән балаларың Алмаз Айгөл, Алсу Руслан, оныкларың Ислам, Булат, Алим, Самир, Бәхтияр. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың да кушыла. Байлар Сабасында яшәүче туган көн иясе юбилярыбыз Диләфрүз Ди Мөхәммәтованы ихлас күңелдән туган көне белән без дә котлыйбыз. Балалар бәхетенә куанып, төп йортта аларны каршы алып, озатып, иң яраткан әни, әби, дәү әни булып, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын сезгә. Сау-сәламәт булыгыз, һәр көнне шатланып каршы алыгыз.
Утыр әле әни яннарыма, бір сөйләшик әле туйганчы. Сөйләни сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бір бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр яннарыма, сузыйк әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Башкайымны инәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Тыңлыйм әле моңлы жарыңны. Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Без тамашачылардан һәр тапшыруыбызга якын кешеләргә бәйрәм уңаеннан котлауларны шатланып кабул итәбез һәм аларны ияләренә бергәләп ирештерәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.